Sandıqaşlar iyələşkən su içərgən milləşdən Sağışlarım biter ələ seni görüb silərsəm Talla, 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 talla ige billəgim Nigə talla, nigə yana ikən minim yüreğim Talla, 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 talla ige billəgim Nigə talla, nigə yana ikən minim yüreğim Ağidilgə basma saldım qayının saylap qına Yanlarına barır idim kuş bulup sayrap qına Talla, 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 talla ige billegim Nigə talla, nigə yana ikən minim yüreğim Talla, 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 talla ige billegim Nigə talla, nigə yana ikən minim yüreğim Ağidil suat dirbələ ortasında sal bulsa Suğa salsan qalqıb çığa bizgə nasib yar bulsa Suğa salsan qalqıb çığa bizgə nasib yar bulsa Talla, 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 talla ige billegim Nigə talla, nigə yana ikən minim yüreğim Talla, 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 talla ige billegim Nigə talla, nigə yana ikən minim yüreğim Nigə talla, nigə yana ikən minim yüreğim Тәуліктің қайырлы сағаты исәнмі саумы яратқан театр сүйіші достым береді төбәді деп исемленген проект Шираттағы шығарылыш һәм сиңа билгеле булганча әлеге проект кысаларында біз сіз яраткан артистларыгыз белән әңгәмә кырып матур җырлар башкарабыз. Безнең белән булыгыз. Һәм бүген бездә кунакта шәхсән минем өчен гомумән татар милләте өчен бик кадерле, үзенчәлекле, филигран артист дияр идем курыкмыйча. Татарстанның атказанган артисты Ләйсән Рәхимова. Ләйсән, хәерле көннәр. Хәерле көн. Ләйсән, сиңа син дип эндәшсәм ярыймы? Әлбәттә. Рәхмәт. Әлбәттә. Менә әлеге тапшыру башыннан ук мин сиңа үз мәхәббәтемне аңлатасым килә. Рөхсәт итсәң. Ләйсән, чынлап әйтәм, мин сиңа бик гашыйк кеше буларак та, артист буларак та синнән күп әйбергә өйрәнергә мөмкин. Миңа калса, әлеге мәхәббәтләрне сиңа тамашачылар да гел яшайтып торалардыр. Чөнки сиңа мәхәббәтне аңлатмау дөрес булмас миңа калса. Син мәхәббәткә һәм матур сүзләргә лаеклы артист. Син беләсеңме, менә мин сине нигә тиңлим? Нәрсә зиңгелди, фарфор түгел, хрусталь. Бәллүр. Бәллүр, әйе. Бәллүр, менә бәллүр тавышына тиңлим мин сине. Менә кагылып китү белән зиң-зиң-зиң итәсең дә, менә бөтен кешене таң калдырасың син. Рәхмәт сиңа синең өчен. Ничек әле җыр синең өчен. Синең өчен кояш балкып торсын, синең өчен янсын йолдызлар. Рәхмәт, Ришат. Ой, шундый матур сүзләр, шундый күңелгә. Ләйсән, әйт әле, ничек менә шундый булып була? Шулай туган инде мин диген. Әйе. Әтиәниемә рәхмәт, Ходаима рәхмәт. Ләйсән, менә без инде ялда, ял итәбез, гадәттә ялда инде кешеләр сәяхәт кыла. Менә син сәяхәт итәргә яратасыңмы? Әлбәттә, кем яратмый микән сәяхәт итәргәем? Ничек дип әйтик, сәяхәт ул бит ниндидер яңалык, ниндидер яңа танышулар, яңа кешеләр белән аралашу. Аннары тик әйтәләр бит әзгенә пазлларны алыштырырга дип, әзгенә күз алдындагы пазлларны, рәсемнәрне алыштырып, әлбәттә билгеле сәяхәт итү гаиләбез белән бергә, балаларыбыз белән бергә без бик яратабыз. Гомумән кайсы илләрдә булганың бар?
Алар билгеле күп, ләкин менә Әйе. истә калганнары менә бәлки бер җылы матур хатирә бардыр әлеге сәяхәтләрдән. Ул һәрбер сәяхәт үзенчәлекле була. Һәм менә бик истә калган шундый гастрольләр әлбәттә безнең. Менә хәзер гастрольләр турында әйтәсем килә, чөнки ул гаилә белән ял итү, ул ничектер без барыбер артистлар буларак, без бит инде гел кеше арасында, гел ничек дип әйтим, үзебезне теге контроль астында тоябыз сыман. Гаилә эчендә без барыбер ничектер ирекле тотабыз. Шуңа күрә ул үзебезнең җылы гаилә сәяхәт, менә гастрольләр турында әйтеп үтәсем килә. Менә элегрәк без бит инде күп чит илләрдә йөрдек. Бик истә калган гастроль Лондон. Чөнки анда без ашамый идек, эчми идек, без рухи азык белән туклана идек. Андагы архитектур бизәлешләр, менә архитектура бизәлеш. Әйе, биналар. Менә без соборларга кирдек. Туры килдек, анда месса бара иде. Камер оркестры, камер хор, малайлар хоры җырладанда. Без Миләүшә Шәйхетдинова белән утырып, менә үзебез утырабыз, тыңлыйбыз һәм күздән яшьләр ага. Аны менә әйтеп бетергесез. Аннары Глобус театры. Үзебез ул вакытта әле безнең бик ул хәтле инглиз теле дә чамалы гына. Нәрсә буенча, карта буенча аңлашып, кешеләрдән сорап, ничек менә шундый безгә Глобус театры кирәк иде, карыйсыбыз килә. Әллә нинди урамнардан таптык бит шуны. Лондон урамында таптык, бардык, күрдек, кирдек. Менә ул атмосфераны үзебездә тойдык. Шуңа күрә менә иң зур тойгы шушы Лондонда булды. Ясаган сәяхәт менә Лондонда иде. Менә шушы Глобус театрында нинди спектакль күзәттегез, карадыгыз? Юк, анда спектакль түгел иде, без көндез бардык. Ул бикле иде, әмма безне керттеләр, без әйттек, без артистлар килдек Рәсәйдән, мөмкинлек булса безгә кереп карарга, ул экскурсия кебек тә карарга мөмкин, көндез кертәләр. Ләйсән, менә biz инде артистлар гел үсештә, Аллага шөкер, без төрле театрларны да күзәтеп барабыз, карыйбыз аларның спектакльләре. Менә сезгә, менә сезне таң калдырган, менә башка милләт театрлары арасыннан бер спектакль күңелегезгә ятышлы булдымы? Истәме ул? Менә беләсезме, без бит инде хәзер ел сайын Нәүрүз фестивале уза бездә. Мине бик шаккатыра Якут театры. Менә алар ничектер үзләренең милләтен менә ул театр аша таныштыра алалар. Ул менә аларның спектакльләре дә барысы да бит милли. Мин менә бик сирәк күргәнем бар, алар классика куйганын, алар куялар аны. Әмма дә ләкин менә башка җиргә килгәндә, менә ул Нәүрүз фестивале, аларда шулай гастрольләргә йөри, алар гел милли әйберләре белән. Шуның белән генә дан казанырга була. Рәхмәт, әлеге фикер өчен. Әйе, киемнәр, бизәкләр, аларның бит менә нәрсәләре бик матур. Бизәкләре, чәч, шулпылар манда, баш киемнәре, мондый эс киемнәре бик матур, бик үзенчәлекле. Ләйсән, менә сез театраль гаилә. Әйе. Икегез дә сокландыргыч артист, Аллага шөкер. Менә ике сокландыргыч артист бергә ничек яши ала? Ничек көн күрә? Бик әйбәт, гадәттәгечә, һәрбер кеше сыман. Менә әле күптән түгел 30 июньдә безнең Камал театры оркестрының сезон ябылышы булды, ябылуы. Без анда катнаштык. Шунда тамашачылар килде минем яныма. Ләйсән, сезнең белән фотога төшсәк мөмкинме? Менә без сезне телевизордан күрдек, менә сезне тире килеш күрәсебез килде. Сез карадык та, сез шул, сез гади кеше сыман икән, шулай карыйсыз, елмаясыз, әйтәм, без ашыйбыз, чәй ичәбез. Шуңа күрә
Безнең дә гадәттәгечә һәрбер кешенең саман ул тормышы, Шулай ук бара. көн күреш проблемалары диекме. Шундый ук. Шул ук. Шуңа күрә иҗат, әлбәттә иҗат безнең кайчагында балалар да ачулана. Илтизар белән берәр нәрсәне берәр нәрсә турында сөйләшә башласак, бик теге югары тонда сөйләшәбез. Балалар гел кычкырып сөйләшмәгез, сез театрда түгел. Теге ияләшкән сәхнәдән кычкырып сөйләргә. Шуңа идәдә шулай сөйләшәбез. Иң беренче урында әлбәттә иҗат, театр, рольләр, һөнәребез турында, проектларыбыз турында. Ә менә сезнең гаиләдә мәхәббәттән кала тагын нәрсә мөһим? Мәхәббәт бит ул күп нәрсәне үзенә кертә, ул аңлатма дип уйлыйм. Ул төрле чорның үз аңлатмасы, кәйфләр төрле була, име? Һәрбер ул мәхәббәт иң төптә әйтергә микән, бер-береңне аңлау, бер-береңгә юл кую. Комачауламаска. Менә һәрбер шәхси нәрсә, Тормыш. пространство, шәхси Шулай пространство дигез. Булсын, шулай булсын, шәхси пространство һәркемнең үзендә. Аннары идеалләштерү кирәкми кешене. Ул ничек бар, аны шулай кабул итәргә кирәк. Шулай дип уйлыйм. Менә бу сезнең тормыш кагыйдәсе. Кешене ничек бар кабул итү. Вакыт уза бара, син ничектер ул турыда уйланасың, ниндидер нәтиҗә ясыйсың. Шулай дип аңлыйм. Бер-береңне аңлау һәм юл. Ләйсән, шундыйрак сорау, син үзеңне нинди музыкага тиңлисең? Менә син симфониямы, нинди жанрдагы музыка син, миңа калса, теге симфониямы син, романсмы син, татар халык җырымы син? Ниндирәк жанр? Мин үземне менә бу сезонда бигрәк тә без чыгардык шундый музыкаль театраль проект, Яхин һәм театр музыка. Менә шунда без башкардык, бергә. Романслар. Ул безнең өчен, менә минем өчен шәхсән ул бик истә калырлык, шундый ниндидер бик зур вакыйга булды. Яхинның кичәсен эшләдек, аның романсларын башкардык. Миңа бик ошый романслар башкару. Менә алар ничектер, аны Рөстәм абый үзе дә әйткән. Драматик артистлар романсны яхшырак, Айрыша теге күңел белән җырлый беләләр. Күңел белән җырлый беләләр, тәкъдим итәләр, җиткезәләр халыкка. Шуңа күрә ул чыннан да шулай, без аны тыеп карадык үзебездә дә. Менә хәзерге вакытта романс белән һәм шулай берәр джаз бенд белән. Джаз бенд. Берәр әзгенә хулиганить итеп. Димәк, бу синең ике ягыңны да тасвирлый. Син шундый нечкә күңелле дә була беләсең, һәм инде шундый азарт, кыю, шаяру. Яратам, шаяру, уен, яшьләр, кайда бар, мин яратам. Музыка, тере тавыш булса, тере инструментлар булса, мин бик шатланам, сөенәм. Мин сине беләсеңме, менә карап торам да сине белгәнгә күрә, ничек дип әйтим, мин сине классикага тиңләр идем. Моцартның музыкасы, бөек классикага тиңләр идем. Менә Моцартның гомумән барлык иҗаты, аның музыкасы ул техник яктан бик катлаулы һәм бик үзенчәлекле. Мин синең менә опералардагы, Моцарт операларындагы колоратураларга ошатам. Менә шундый филигран эшләнә торган, бик үзенчәлекле минем өчен син музыка менә. Моцарт музыкасында мәхәббәт. Рәхмәт. Соңгы тапкыр кайчан җырладың менә? Шушы оркестр белән кушылып? Оркестр белән шул Рөстәм абый Яхинның Бедре таллар романсы. Мин аны бик яратам. Ул сиңа чынлап та бик килешә. Ул каян килеп чыкты ул? Ул Бедре таллар. Мин аны күптән хыяллана идем җырларга. Һәм пандемия вакытында без Илтизар белән проект әзерләдек, Каз юлы дигән. Илтизар миңа тәкъдим итте. Мин шигъри ягын карыйм, син җыр. Миңа шигән җыры кирәк диде, һәм Бедре таллар диде. Менә шуннан башланып китте ул,
Һәм без шул Киекоз юлында җырладым. Аннан соң инде безнең бу проект булгач, Яхин проекты, мин анда рәхәтләнеп, шунда да аны башкарам хәзер. Рәхмәт. Инде шушы урында җыр турында сөйләшә башлагач, синнән Ләйсән бер җыр. Тапкан калган төнге ава, яклый авыл сүнгән уты. Кайттым сиңа еллар узгач, хәтер уйный керми йокы. Су буенда учак яна, кем кабызган ул учакны. Төшсәм әгәр су буена, табармын күп балачакны. Тыныч сулап йоклый авыл, йөрим төнге урамыңда. Таныш сукмак, таныш кыйы, утсыз да мин күрәм монда. Су буенда учак яна, кем кабызган ул учакны. Төшсәм әгәр су буена, табармын күп балачакны. Су буенда учак яна, кем кабызган ул учакны. Төшсәм әгәр су буена, табармын күп балачакны. Төшсәм әгәр су буена, табармын күп балачакны. Ләйсән, әлеге җыр өчен бик зур рәхмәт. Миңа калса тамашачылар да сине ләззәтләнеп тыңлаганнардыр. Инде алга таба юк, чынлап. Әйе, ышанып калам. Гомумән, алга таба дәвам итеп, гомумән син мактау сүзләрен күп ишетәсеңме? Тамашачылардан. Менә ишетеп беләм, шул оркестр концертында сиңа тамашачылар ниндидер бер кызыклы сүз әйткән сөйләп кит әле. Әлбәттә, артистка нәрсә кирәк? Артист өчен менә җылы сүз, тамашачыдан ишетү аны бигрәк тә күңелгә бәлзәм, май булып ята. Шуңа күрә тамашачылардан алар менә шат күңел белән, рәхәт итеп, ял итеп чыкканда, шундый матур сүзләр әйткәндә, ул әлбәттә артист өчен ул бик шатлык, Канатландыра безне. Канатландыра, илһамландыра. Киләсе эшкә ул ниндидер син әйтмешли канат куя артист өчен. Шул концертта башта без бит чыгыш ясар алдыннан әзерләнеп торабыз. Күрәм, минем алда бер гаилә тора. Ир белән хатын, шундый мөлаимнәр, матурлар. Булай карап торалар инде, күз атып торалар. Мин дә карадым, әйтәм, исәнмесез диләр инде, әйтәм, исәнмесез. Яхшышлай елмайдылар, карадылар концерт биткәннән соң басып тора идем, алар миңа килделәр дә, мөмкинме сезнең белән фотога төшәргә? Мин әйтәм, әлбәттә мөмкин. Фотога төштек, башта хатыны белән төштек, аннары ире белән төштек фотога. Һәм шуннан соң алар шундый җылы сүзләр әйттеләр. Без ди сезне күптән күзәтеп барабыз. Менә бер спектакль, Шүрәлеләр турында спектакльдә без сезне күреп калдык, шунда гашыйк булдык. Һәм сезнең катнашуыгызда булган бер спектакльне дә калдырмыйбыз. Без Чаллыдан Казанга күчеп килдек диделәр. Сезнең өчен. Мине тере килеш күрер өчен, шуңа күрә менә мин әйтәм, беләсезме, сез минем әйтәм, шундый бәхетле иттегез, шундый минем кичәмне тагы да бизәдегез дип, мин бик рәхмәтлемен. Шундый матур, сөйкемле бар. Юк, чынлап та бу артист өчен бик зур дәрәҗә. Башка шәһәрдән артист өчен күчеп килү. Махсус спектакль, менә шуны әйтәсем килә әле. Бию пәрие бит инде хәзер безнең бик хит спектакль. Менә алар 3 тапкыр килгәннәр спектакльгә, бию пәриен карарга. Тагын киләбез ди. Сезнең җырлаганыгызны тыңларга һәм танго биегәнегезне карарга киләбез. Һәм шул форсаттан файдаланып, Кара Шикмән спектаклендә мин куянны уйнаган идем. Минем анда стриптиз бар иде, мин бийдем. Мин белән бер кеше
Шул стриптиз өчен генә килеп карый иде дә, китәдер ис. Шуннан соң. Ул минем әлеге менә шушы спектакльнең бер өлеше, менә шушы Күсез куянны уйнаган өлеше, ул минем әле дә күңелдә. Мин әле ул вакытта студент. Менә хәтеремдә сез җырлыйсыз да, һәм ашагыз хайваннар дип утыруларыгыз үзе бер аерым алкышларга лаек. Күп кеше мине хәзер дә куянкай дип дәшәләр миңа, шуңа күрә бик рәхәт. Ләйсән, синең өчен иң идеаль көн нинди ул? Идеаль көн. Минем өчен планлаштырылган көн идеаль була. Чөнки син үзең дә беләсең, без кучкарлар. Безнең бөтен нәрсә дә идеаль булырга тиеш. План, ниндидер план булырга тиеш, һәм син ул планны үти аласың икән, ул иң идеаль көн. Мин шулай дип саныйм. Әгәр дә менә шушы планнан бераз тайпылсаң, син бер эш пыша, әйе? Эш пыша башлый. Әмма дә ләкин хәзер бераз вакыт узгач, тәҗрибә күбрәк җыела, мин аны нәрсәдер башка әйбер белән алыштырам да, һәм шуннан позитив ничектер файда табырга тырышам. Гомумән, Ләйсән күбрәк шат күңеллеме? Яки бераз борчулы якларың да бармы? Без бит тере кешеләр, тере организм, ул төрлечә кемдер миңа әйткәне бар шундый. Ой, сез сәхнәдә шундый гел шат көләсез, шат күңелле, тормышта сез шундый тыйнак кына, әйтәм, без бит сәхнәдә нинди роль, ул бит гомумән нинди образлар, нинди рольләр башкарасың, сине халык шулай кабул итә. Наил абый урыны җимакта булсын, Дунаев ул гел әйтә иде. Менә тискәре аның бит инде тискәре персонажлар, образлар күп булды ул ди. Халык мине шулай әйтеп күз алдына китерә күрә дип әйткәне менә шунысы да хәтердә. Шуңа күрә без төрлечә, без тере. Төрле шундый кешеләр төрле кәйф булырга мөмкин. Әгәр дә менә шундый мөмкинчелек булса, дөньяда яшәүче кешеләрнең, любой кешене алыйк, менә кичке ашка чакырырга мөмкинчелек булса, син кемне чакырыр идең? Менә беләсең, хәзер шундый рәхәт. Безнең монда шундый рәхәт төркем, шундый рәхәт команда. Мин сезне менә алыр инде. Берәр җиргә сезне чакырыр идем. Кичке ашка. Булсын, мин әлеге хыялның тормышка ашуын телендек. Бик рәхәтләнеп. Мин беләм, син җәяү йөрергә күп яратасың. Мин дә бик җәяү йөрергә яратам. Менә җәяү йөргәндә син үзең өчен нәрсә туплыйсың? Төрлечә була. Кайчагында мин үз ролемне кабатлыйм. Җырлыйм, шигырьләр кабатлыйм. Шигырьләр сирәк була, чөнки ни өчен дип әйтим, минем өчен идеаль шигырь сөйләүче Илтизар Мөхәммәтгалиев. Менә ул кешегә бирелә. Аны менә юри ничектер ясалма итеп эшләп булмый. Менә ул кешегә Худайдан бирелә ул шигырь уку сәләте. Шуңа күрә мин инде кирәк булганда, анда эш буенчамы яки үземнең яраткан шигырем булса, шуны укыйм. Кешеләр белән менә мин бик күп паркларда очрашам, паркларда йөрим. Шуңа күрә танышларымны очратам. Сөйләшәбез, ниндидер яңа мәгълүмат керә, шуны туплыйм. Шуңа күрә менә ул машинада йөргәнгә караганда ул күбрәк рухи яктан да, сәламәтлек яктан да файдалырак. Шулай. Менә шулай урамнардан, Казан урамнарын узганда син җырлар җырлыйсың, менә күңелең белән, эчтән генә булса да. Әйе. Мин җырларга яратам, мин биергә дә яратам әле. Мин кайчагында була бит машина үтеп китә, каты музыка. Әйтәм, менә аңларлар микән биеп китсәм, менә шунда нитеп китәсе килә матур итеп. Әйе шул. Флешмоблар төшерәләр бит кайчагында бара-бара музыкага биеп китә. Менә шушы позитив рухта миңа калса, хәзер үк синнән җыр көтәбез. Таңдарсыңмы яшьлек хисләремне,
Жырларыма кушып жырласам, каршы төшмәссеңме йөрәгеңне, мәхәббәтем белән чорнасам, минем белән тормыш сукмагыннан риза булырсыңмы үтәргә? Аерылганда вәгъдә бирерсеңме, кабат кайтуымны көтәргә? La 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 la. Ayrılganda vəğdə bilirsinmə, qabat qaytığımны көтәргə. Aşkın ulu yürək kütəkində, Urtaqtanның sızlı batqanım. Яшьлегемне җырга салган чакта, Кушлап җырларсыңмы аппагым? Кайткан чакта сарман буйларына, Яннарымда мәңге калырга. Кырыгышын ташлап кырык якка, Чыгарсыңмы каршы алырга? Минем белән тормыш сукмагыннан риза булырсыңмы үтәргә? Ayrılganda vəğdə birersinmə, qabat qaytığımны көтәргə. La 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 la. Kırgışın taşlap kırık yakka, Çıgarsыңмы каршы алырга? Лейсен, матур жырларыңа бик зур рәхмәт. Күңелләрне дулкынландырып айкадың, бәгырләргә үтеп кирде. Миңа калса, бу инде соңгы сорау булыр. Менә тормышыңда иң кадерле хәтирә кайсы вакыт? Мин балачак дип уйлыйм. Чөнки ул бик менә әлегәдә хәзерге кебек күз алдында балачак. Ул шундый бернинди җаваплылык юк. Син әти, әниең янында, туганнарың янында. Сине курчак, минем бигрәк тә мин туган бала. Мине менән курчак сыман, шундый үзләре өчен, яратыр өчен тапканнар, әймә әти-әнием. Шуңа күрә менә ул миңа бик кадерле. Чөнки хәзерге вакытта әтием, әнием дә инде бакыйлыкка күчтеләр, урыннары җмакта булсын. Көн сайын бер секунд, бер минут юк алар турында мин һәр бер вакыт, һәр чак уйлыйм. Һәм алар турында уйлагач, менә шул балачак күз алдына килеп туа. Ул иң чиста, иң самими, иң менә ничек дип әйтим, ул менә бөтен вакыйгаларны кабул итү, менә ул иң самими вакыт. Һәм аларның шул хисләрнең байлыгы иң балачакта. Менә аның өчен мин кемгә, әти-әниемә мин бик рәхмәтлемен. Мин бик бәхетле балачакта үстем. Минем ике олы апам. Мин дә менә әйтәм бит, курчак сыман. Кадерләп үстергәннәр, шуңа күрә мин бик рәхмәтлемен. Мин хәзер рәхмәтлемен үз гаиләмә. Илтизәр минем өчен бик зур таяныч. Кызларыма. Мин дә кызларымны шулай тәрбияләргә тырышам. Менә мине ничек тәрбияләгәннәр, шундый яратып, гел мәхәббәттә. Мәхәббәт булса, барысы да, ярату булса, барысы да. Дөрес тәрбия була дип уйлыйм. Минем фикерем. Ләйсән, әлеге әңгәмә өчен, җылы әңгәмә өчен сиңа бик зур рәхмәт. Шушы бәхетеңне гомер буена саклап яшә. Һәм инде иҗади уңышлар. Син әлеге уңышларга лайык артист. Һәм шушы урында Ләйсән белән миннән тамашачыларга җылы матур җыр.
үшін. Күтмәгәндә башым әйләндергән үшін. Әлегәчә гади булган бар нәрсәне әллә нинди сихри ямга тергән үшін. Әллә нинди сихри ямга тергән үшін. Рәхмәт сиңа төшләремә кергән өчен. Көтеп алган яңгыр булып килгән өчен. Күңлемдәге сулып барган гөлләремә яшәртүле яшәү көче биргән өчен. Яшәртүле яшәү көче биргән өчен. Рәхмәт сиңа иң бәхетле көннәр өчен. Кавыштырган сихри айлы төннәр өчен. Рәхмәтемнең иң алысы мәхәббәтне гомер буе саклап кала белгән өчен. Гомер буе саклап кала белгән өчен. Рәхмәтемнең иң алысы мәхәббәтне гомер буе саклап кала белгән өчен. Гомер буе саклап кала белгән өчен.